Раббы Аллам, мин бозыклар янында киңәшкә бармыйм, гөнаһлар юлында тормыйм, аздыручылар җыелышында утырмыйм. Шуңа да мин бәхетле. Ирекле тормышымны, Ходаем, синең кануныңда тотам һәм кануныңны көн-төн өйрәнеп торам. Раббы Аллам, син мине агым су янында утыртылган, үз вакытында җимеш биреп, яфракларын да төшерми торган агач кебек бар иттең. Нишләсәм дә, барысына да өлгерәм мин. Рәхмәт, Ходаем, вакытында минем күзләремне ачканың өчен, чөнки бозык эш кылучылар синең изгеләрең кебек түгел, алар җил өреп җибәрә торган тузан кебек. Мин хәзер шуны беләм, гөнаһлылар изгеләр җыелышында тора алмыйлар, чөнки гөнаһлары аларны җәһәннәмгә тарта, ә изгеләрең белән минем юлны, Ходаем, син үзең саклыйсың. Рәхмәт сиңа, Ходаем, миңа булган мәрхәмәтең, мәхәббәтең һәм шәфкатең өчен. Синдә генә юаныч һәм синдә генә шатлык табам мин. Амин. Гомерем буе Ходайга җырлармын мин Аллама. Иртә кичен һәр көн саен җырлармын мин Аллама. Алламны зурла, әй җаным, Аллам данга күмелсен. Ходайның шөһрәте мәңге бар халыклар сөенсен. Ошасыннар иде аңа күңелемнең җырлары. Мин Ходайга куанырмын, йөрәгемнән җырларым. Ходайны зурла, әй җаным, Аллам данга күмелсен. Ходайның шөһрәте мәңге бар халыклар сөенсен. Гайсәмне зурла, әй җаным, Гайсәм данга күмелсен. Раббының шөһрәте мәңге бар халыклар сөенсен. Амин, Ходаем, рәхмәт сиңа.